Ни хәлең бар, нишләп ятасың? Тор әле син, йоклап кала күрмә, салкыннарда йоклап атасың. Тагын сиңа сынау көне килде, тагын сине тарлар итәләр. Яши барган саен куркынычрак, аянычрак туа итәләр. Милләт диеп укытучы чаба, гаиләсенә күптән төкергән. Әнә тагын җыелышка диләр, ә ул инде чыгып йөгергән. Ни әйтерләр диеп иң беренче барыннан да алда өлгергән. Сер бирмәскә тырышып утырса да, бар тәненә курку йөгергән. Сабырлыгын җыеп йодрык учка, көлеп керә тагын дәрескә. Үзе курка, дәрес бетә дию тик чыкмасын диеп дөрескә. Ничә күз аңа карап тора, җыелыр күк бөтен сабырлык. Кайдан гына аңа көчләр килсен, дөрес юлны таба алырлык. Юк, ышанмыйм телем бетүенә, мин яшим бит әле, сөйләшәм. Һәр көн саен якын кешеләргә туган телем аша эндәшәм. Ничек инде газиз телем бетсен, бар бит әле безнең балалар. Алар бездән белем, тәрбияне шушы телдә шөкер алалар. Ни диярбез килер буыннарга, кылсак әгәр олы хаталар. Кичермәсләр бүгенгебез өчен башын салган бабай, аталар. Газиз халкым, минем туган телем, уянырга җитте сәгатьләр. Бай мирасын әгәр җуя алмаса, акланырга булмас сәбәпләр. Туган телем, бар көчеңне куеп, яшәргә дип йөргән мәлләрең. Туган телдә тагын сорыйм әле, туган телем, ничек хәл?